Xeyirli gün. Халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан Камал театрының әйдәп баручы актрисалары катнашында матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Наилә Хаким кызы Гәрәева, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, Камал театры актрисасы, Раушания Хөснетдин кызы Юкачева, Татарстанның халык артисты, Камал театры актрисасы, һәм Гөлчәчәк Шамил кызы Хамадинурова, Камал театрының яшь артисткасы. Һәм беренче сорауны Раушания ханым сезгә бирәсе килгән иде. Менә без беләбез бит инде театрда күптән килгән традицияләр бар. Егетләр үзенчәлек итеп котлыйлар. Сезне котладылармы әле? Һәм гадәттә алар ничек итеп котлыйлар? Әйтеп китсәгез иде. Или башкача басыйм. Гафу итегез. Белмим, кайчаннан килә торгандыр ул гадәт театрда мин эшли башлаган чак бар инде ул, мин эшләгәнгә инде хәзер 37 ел. Әмма иң беренче чиракта әле 23 февральне хөкүмәт буенча бәйрәм итеп билгеләгән чук. Безнең театрның хатын-кызлары 23 февраль белән ирләрне котлый. Ул нидән гыйбарәт? Әлеге инде ул иске залда безнең пристрой бар янда, инде яңа театрда кече залда теге быелгы булган премьералардан чыгып капустник формасында бара инде ул. Яисә инде кайсы бер ирләргә багышлаган юморлар, шигырь язулар, аларның эшләгән эшләренә бәя бирү, аларны котлау белән һәм соңыннан инде әлбәттә театр администрацияда котлый һәм ул инде безнең тәмамлана күмәк матур итеп чәй ичү белән тортлар белән тәмамлана. Һәм шуңа җавап итеп, әлбәттә безнең ир-затларыбыз да хатын-кызларга, алар инде хатын-кызлар күрсәткәннән соң ничегрәк итеп, старак, ничегрәк итеп, көлкелерәк итеп эшләргә икән дип борчыла башлыйлар. 23-ннән 8 мартка хәлек вакыт әз булса да, алар бик тырышып әзерләнәләр, котлыйлар. Мин бигрәк тә истә, гомер буе шулай истә килә торган, атап китәр идем безнең Хәлим абый Җәләлов бар театрда. Ул инде аның гел шундый чыгышы була, шул котлау вакытында ул үзенә күрә бер күркәм бер котлау белән чыгыш ясый. Ул театр артисткасы булсын, яисә башка гамәлдә эшләүче, ул җыештыручымы, ашатучымы, киендерүчеме, нинди дә булса хатын-кыз аның күңеленә матур уй хис калдыра икән, ул шул хатын-кызларга багышлап шигырь яза. Минем белүемчә театрдагы һәммә хатын-кызга атап аның язылган шигырьләре бар. Я ул матур, йомшак, җылы сүзләр белән, я ул төртмә юмор белән язылган шигырь булуы ихтимал. Һәм шулай ук шулай тәмамлана, матур итеп котлаганнан соң, әлбәттә инде килеп театрга килеп килгәч тә алар безне чәчәкләр белән каршы алалар, матур иттереп. Матур егетләр һәммәсе дә матур киенеп, зелешеп басалар. Ишектән килеп керүгә каршы алалар бер төркем яшь егетләр. Алар уздыралар 2нче этажга, аннан 3нче этажга, залга кергәндә инде кулларга чәчәкләр тоттырып, алар уздыралар залга. Шундан матур котлаулардан соң шулай ук чәй ичү, тортлар белән, җылы мөгамәлә белән ул безнең бәйрәм тәмамлана. Шулайрак, сездә ничектер, бездә шулайрак. Минем уйлавымча, ул менә гомер буе шулай дәвам итә. Ул традицияны безнең туктатмыйбыз, ел саен шулай әзерләнеп торабыз. Рәхмәт. Наилә ханым, сезгә сорау бирәсе килгән иде, без бит инде беләбез, менә театр артисткасының аның гаиләгә вакыты бик аз кала, бәлки бик аз кала торгандыр инде. Менә популяр артистка булып та сез гаиләгезгә менә ничек күпме игътибар бирә алдыгыз? Һәм сезнең хатын-кыз буларак менә үкенгәнегез юкмы менә? Хатын-кызның иң зур бәхете ул гаиләдәге бәхет. Шуңа күрә
Әлбәттә, шушы хатын-кызлар бәйрәме дигән бәйрәм инде ул үзеңне хатын-кыз итеп хис итү, үзеңне искә алу, үзеңнең кадереңне белү, һәм дә ирләр тарафыннан ничектер игътибар алу. Гаиләгә караганда инде театрда эшләгәндә гаиләгә вакыт калмый дип әйтсәм дөрес булыр. Безнең менә заман артистлары, минем заман артистлары инде. Барысының гаиләсендә бер генә бала. Бала карарга вакыт юк иде. Чөнки без бик күп җиргә йөрик, гастрольләрдә җиргә йөрик. Һәм гомумән артистның тормышы күбрәк сәхнәдә уза. Без сәхнә тормышы белән яшибез. Ә чын барлык ничектер бөтенләй синнән узып бара кебек. Аны хәтта кай вакытта сизми дә каласың. Шуңа күрә үкенечле нәрсәләр менә минем әлбәттә ул яктан булды. Чөнки мин бөтен үземнең барлыгым белән бөтен тормышымны театрга гына багышладым. Һәм мин ирләр, театрдагы ирләр генә миңа ирләр иде. Башка ирләрне мин гомумән ир итеп санамый идем. Гомумән минем яратучылар, нитүчеләр читтән дә булдылар. Ә менә нишләптер мине алар аңламаслар, мине кабул итмәсләр кебек. Шуңа күрә күп өлешем ялгыз үтте. Менә безнең театрда шактый хатын-кызлар, бигрәк тә минем буын һәм дә икенче буын ялгыз хатыннар. Менә аның күрәсең шушы сәбәбе бардыр инде. Чөнки тулысынча менә шушы сәхнәдәге ясалма кеше тормышы белән яшәп, үзеңнең тормышыңны бөтенләй онытасың, хәтта аңа көч тә калмый. Менә шуңа күрә инде күрәсең күп хатын-кызларның ялгыз булуы гаебе дә түгел инде ул сәбәбе шулдыр дип уйлыйм инде. Гомумән алганда мин уйлыйм, барыбер хатын-кызның бәхете гаиләдә, янында ир кешенең булуы, балаларның, шактый бер генә бала түгел, әллә ничә бала булу, аларның кадерен белү, аларны карап үстерү. Менә төп максат, төп тормышның мәгънәсе миңа кала хатын-кызның шунда. Рәхмәт. Равшания ханым, сез килешәсезме әйтелгән фикерләр белән? Әлбәттә, монда килешергә мөмкин, килешмәскә мөмкин. Ул ничек язмышың ничек бәйләнә бит. Наил апаның сүзләрендә хаклык бар. Мин өстәп әйтер идем, дөресен генә әйткәндә, театрда күп кенә хатын-кызлар ялгыз. Ул менә театрда бер-береңне табып, бер-берең белән парлашып эшләсәң, яшәсәң, чын мәгънәсендә парлы гаилә итеп яшәп була. Андый гаиләләр бездә бик күп. Язмыш шулай туры килсә, бер-береңне табырга мөмкинлек булса, бергә укыганда, бергә эшләгәндә. Әмма чит өлкәдән хатын-кыз өчен ир заты табу читенрәк. Әлбәттә, үзеңне гомумән театр артисткасына башка төрлерәк ир затлары карый, башка төрлерәк фикердә. Артистка белән яшәү җиңел түгел ир-атлар. Аны бары тик шул театрга гомерен биргән ирләр генә аңлый ала. Артистканың тормышы ни дәрәҗәдә авыр икәнлеге. Ни генә дип әйтсәң дә, хатын-кызның вазифасы эш кенә түгел бит. Хатын-кызның вазифасы иң беренче чиратта, Наил апа бу турыда әйтте, иң беренче чиратта гаилә, ир, балалар. Әмма театрда эшләгән, мин уйлыйм, башка өлкәдә дә бәлки ул шулай бардыр. Театрда эшләгән хатын-кызның аның гаиләгә вакыты җитми. Бигрәк тә яшь вакытта, урта буын вакытында. Әлбәттә, гаиләне төзеп өлгерә алмасаң, картлыкта син инде ялгыз каласың. Әле ул заманда, безнең заманда әле балаларны ничектер хөкүмәт карыйдыр. Менә мин бит бер генә бала үстердем, Фәритне. Мин моны карарга вакытым юк иде. Гомумән мин күп уйный идем, күп җири идем гастрольдә. Ул җәйләре лагерьдә, пионерский лагерьләр иде ул вакытта. Яслиларда, бакчаларда инде продленкаларда, атналык, мәктәптә дә атналык продленка. Менә шуңа күрә, менә минем балам шулай үсте, вакыт булмады. Ләкин ул театр баласы иде.
Ул театрда үсте. Менә безнең театр барысында бөтен балалар күбрәк театрда үсә. Менә шуңа күрә инде аларның кай вакытта менә шул театр белән авырып, театр дөньясына кирип китеп, шул театрда артист булып, режиссер булып эшли башлыйлар. Гөлчәчәк хәзер Яшьләр- сездән сорыйм инде, сез яшь буын вәкиле буларак, яшь әни буларак менә әйтеп китсәгез иде. Хәзер буыннар алмашынуга бәйле рәвештә менә бернинди үзгәреш кичермәдеме? Үзгәрешләр бар. Мин Наил апа белән килешәм. Беренче очракта хатын-кызның бәхете ул гаиләдә. Мин тулысынча ризалашам аның белән һәм әйтеп китмәкче булам. Менә безнең замананың темпы, ритмы икенче төрлерәк. Шуңа күрә без әлбәттә өлгерәбез эшләргә дә, гаиләгә дә игътибар бирергә. Мин мәсәлән улыма анда менә бар бит инде футболга йөртәм, мин аны аннары теле очракта да инглиз теленә менә хәзер яздыганы. Шуңа күрә иремә дә игътибар бирәм. Без ничектер өлгерәбез. Бездә театр фанатлары, дөресен генә әйткәндә, театрны бик нык яратабыз. Әмма дә ләкин менә темп ритм икенче төрле булганга күрә микән, без өлгерәбез. Заман үзгәрү белән бәйлеме бу әллә Әйе. ничек? Заман үзгәрү белән. Кешеләр үзгәрә бит. Заманны бит кешеләр тудыра җәмәгать. Замана гына сылтап булмый заманага, кешеләр үзгәрә. Ул хәтле үк артык хискә, артык нишкәлекләргә бирелмиләр хәзер, күбрәк практичный ниндидер бер менә күбрәк баш белән эшлиләр. Без инде күбрәк хис белән яшәгән кешеләр, күбрәк эмоция белән яшәгән кешеләр. Ул безгә бер караганда театрда файдалы булды, әмма тормышта кай вакытта бик зыян китерде ул әйбер. Әмма ләкин без бит совет чоры балалары, шуңа күрә хис белән яшәгәнбездер. Алай гына да түгел ул. Хәзер нигә өлгерәләр? Ул бик яхшы, бик әйбәт. Ул безнең театр яшьләре генә түгел, гомумән дөньялыкта яшьләр хәзер өлгер. Алар бар нәрсәне дә татып карый, бар нәрсәне дә кулларын алып эшләп карый, барысын да алар булдыралар. Аларның ниндидер барбер, миңа калса, дөнья үзгәреше, дөнья барбер яхшылыкка бара. Һәм һәр хәлдә без аны яхшылыкка бара дип үзебез юатырга тиеш, без аңа омтылырга тиеш. Адәм баласы яшәгән дәврдә ул һәр вакытта адымын атларга тиеш, бары тик яхшы якка гына. Шул вакытта гына дөньялык алга барачак, шул вакытта гына яшәеш дәвам итәчәк. Безнең чор нигә шулай җитешмәдек без гаиләгә дә, эшкә дә? Ул башкачарак чор, ул авыр чор иде. Ул булсын театрда, ул булсын башка өлкәдә. Менә мәсәлән итеп кенә әйткәндә, ул ничек җитешәсең? Безнең чорда алай театрда эшләүче яшьләр бик күп түгел иде. Хәзерге чор белән чагыштырганда. Безнең һәр ярты театрда яшь артистлар хезмәт итә. Безнең чорда алай түгел иде ул. Күбрәк яшь чорда, гаилә төзегән чорда, бала үстергән чорда күбрәк эшләргә туры килде. Ул театрда гына түгел бит, аның бар иде бик зур гастрольләре. Җәйләр буена гастрольгә чыгып китә торган идек, бөтен гаиләне ташлап, анда баланы алсаң, аласың, алмасаң юк. Җәй генә түгел, сезон вакытында атна сайын безнең районнар сайын гастрольләр була торган иде. 3 көн дәврендә 5 спектакль уйный торган идек. Әлбәттә, безнең вакыт калмый иде. Аның заманасы шулай иде. Халыкка хезмәт итү күбрәк кирәк идеме, һәм спектакльләр күбрәк чыга иде. Сан ягыннан да, күләм ягыннан да постановочный спектакльләр күп иде. Шуңа күрә ул безнең гел эштә булуыбызны мәҗбүр иткәндер дип уйлыйм. Шуңа без җитешмәгәнбездер дә. Мин әйтмәс идем, ул чорда кешеләр кимрәк актив булганнардыр дип. Ул чорда да актив булганнардыр. Әмма ул заманасына карап. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Татар информ. Рәхмәт. Менә төрле буын артистларының да җавабын беләсем килә. Хатын-кыз язмышын сурәтләгән иң көчле спектакль дип нинди спектакльне саныйсыз Камал театрында? Һәм төрле буын язмыш актрисларның фикере төрле микән, әллә бер төрле микән? Менә артистка язмышын күбрәк хушыгыз дигән Туфан Миннуллинның трилогиясе бар иде бит. Миләүшәнең туган көне, дуслар җыелган җирдә һәм хушыгыз. Менә хатын-кызның
гомумән әле актрисаның язмышын раслый торган Туфан Миннуллинның «Мин үзем» шунда уйнаган булганга күрәдер инде истә калды минем хушыгыз спектакль иде. Менә чын иҗат кешенең язмышы Туфан ул шул аның 60-нчы елларның теге иҗат кешеләренең, гомумән кешеләренең бөтенләй тормыштан читләшү, аларның кадерен бетү, потерянное поколение дип әйтер идек инде ул заманда. Менә шул спектакль ул яктан язмышы Миләүшәнең менә Үч трилогияда да, үч әсәрдә дә, дуслар җыйган җирдә дә, һәм дә ки шушы менә Рушания әйткән замана белән, менә шушы замана шушы кешеләрне, талантлы кешеләрне бөтенләй читкә этәреп, бөтенләй кадерсезлеккә калдырган. Шул актрисаның язмышы да шундый иде Миләүшәнең. Менә миңа калса, ул язмыштан, миңа калса, сәхнәдә бик көчле әсәр иде, һәм аның куелуы да бик көчле иде. Без анда Нәҗибә Ихсанов белән бергә уйнадык. Партнерлар безнең Әзгар Шакиров белән Ринат Таҗи иде. Һәм дә ки ул спектакль Тукай премиясына да лаек булды. Аны куйган иде Фәрит Бикчәнтаев. Рәхмәт, Равшания ханым. Ну, бу очракта мин әйтмәс идем артисткаларның гына язмышын чагылдырган хатын-кыз образлары. Гомумән хатын-кыз язмышы. Гомумән хатын-кыз язмышы дип әйтер идем. Ни генә әйтсәң дә без бит барыбер бар булганны, дөньялыкны чагылдырабыз сәхнәдә. Ул булырга мөмкин төрле хезмәт ияләре. Хатын-кыз язмышы миңа калса, ул гомумән кайсын гына алсаң да гомумән төрле. Ул бер генә төрле була алмый. Чөнки ул хатын-кыз. Хатын-кызның аның язмышы бер төрле генә, бер чарамада гына бармый. Аның бар төрле чагы. Аның бар бәхетле чагы, аның бар кайгылы чагы, аның бар төрле кичерешләр кичергән чагы. Чөнки ул ана хатын-кыз иң беренче чиратта. Ана дәвәни ул шуңа күрә хатын-кызның язмышы һәрбер спектакльләрдә дәген кызыклы. Нинди генә рольгә алынсаң да, без бит инде ирләрне уйнамыйбыз, нинди генә рольгә алынсаң да, хатын-кызның аның ниндидер ягын чагылдырырга тырышасың. Ул булырга мөмкин яхшы ягы да, ул булырга мөмкин начар ягы да. Бар тарихи шәхесләр. Тарихи шәхесләрдә инде әлбәттә анда автор тарафыннан да өстәлеп бирелгән була, уйдырма чаралар да булырга мөмкин. Гомумән хатын-кыз миңа калса, мин аерып әйтә алмыйм кайсы. Әмма үземнең уйнаган рольләрем белән фикер йөртсәм, кайсын гына алсаң да, ул бит барысы да алар барыбер кадерле, барысында аны үзеңнән чыгып эшлисең, барысына да үзеңнең җаныңны өрәсең, барысына да үзеңнең халәтеңнең, үзеңнең язмышыңны бирергә тырышасың. Аның кайсысы да кадерле, кайсысының да язмышы җә бәхетле, җә бәхетсез, ул төрлечә. Менә әйтик, хәзер бабайлар чуагы бара. Спектакль. Анда да бит хатын-кыз язмышы, аның ялгыз булуы, бөтенләй ялгыз калуы. Шуннан ирләр аның янында, ирләр нитеп игътибар итүләре, аның хатын-кыз итеп кабул итүләре, шул ирләрнең ул китәм дигәндә ирләрнең аның ише калдырга теләүе. Менә ул да бит хатын-кыз язмышы. Бабайлар чуагы, бабайлар. Әбиләр чуагы булырга тиеш тә бит. Бу бабайлар чуагы булган инде. Менә шуңа күрә ул да менә хатын-кыз һәркайда җәмәгать хатын-кыз ирсез яшәргә тиеш түгел. Хатын-кызның янында ир кеше булырга тиеш. Ир кеше янында хатын-кыз булырга тиеш. Менә ул спектакльдә дә шулай әйтелә. Хатын-кыз янында бөтен кимчелекләре һәм уңай яклары белән дәртле, назлы, игътибарлы, ират ярдәмчесенә мохтаҗ. Менә шундый хатын-кыз кирәк. Ну, һәр хәлдә ул бит инде безнең диндә дә шулай язылган. Ир кеше янында хатын-кыз булырга тиеш, хатын-кыз янында ир кеше булырга тиеш. Аның алдан ничек барып чыгу, кемдер китеп бара алданрак, кемдер ялгыз кала. Әмма ләкин барыбер менә мин хәзер яшьләргә әйтәм, яшьләр инде хәзер укытам бит әле мин дә университетта студентларга әйтәм инде,
Менә бетергәч, эш турында гына уйламагыз, үзегезнең шәхси тормышы турында уйлагыз. Үзегезгә юлдаш, үзегезгә табыгыз. Чөнки иң кирәкле нәрсә тормышта шул әйбер. Гөлчәчәк сез дә әйттегез инде. Әгәр дә репертуар буенча барсак, мин шәхсән үземдә анда уйныйм. Хатын-кызлар язмышы ул Илгиз Зәйниев пьесасы буенча мелодрама Көтәм сине. Анда төрле хатын-кызлар язмышы. Мин мәсәлән үзем язучы уйныйм, Әминә исемле. Анда бар бер диндәге кыз да бар анда. Анда төрле проблемалар әйтелеп китә. Мәсәлән, хатын-кыз менә хәзер безнең заманда теге бала таба алмый, табыр өчен шундый күп больницаларда ятып, Замана чире. замана чирәе бала таба алмыйча. Анда күп проблемалар инде. Менә анда хатын-кыз язмышлары күп. Көтәм сине. Аннары бар безнең җәйнең бер көнендә Фосанда да хатын-кыз язмышы турында. Ә менә карагыз сез, ниләр спектакле Арбалы хатыннар. Җәмәгать, ул бит безнең хатын-кызларга шундый мәдхия. Улар бит бөтенләй җаны тәне белән шул ирләрне озатканда аларга ризык нитәр өчен, илтер өчен бит нинди генә ниләргә бармыйлар бит алар. О, хатын-кызның җәмәгать бик көчле безнең хатын-кыз, бик серле ул хатын-кыз безнең җәмәгать. Бер ир безнең бер Исән улым спектаклендә бер хатын үзенең ире турында китәр алдыннан ире әйткән була. Улыңа әйт, ир-ат үзләштереп бетерә алмаган бердән-бер фән хатын-кызны аңлау фәне. Шуңа ирешсен. Башкалар үзеннән үзе ачылыр диде. Шуңа күрә безнең хатын-кызлар бик серле җәмәгать. Рәхмәт. Тагын нинди сорауларыгыз бар? Рәхмәт итегез. Рушания Хusnetdinova, Мәгариф журналы. Театр мәгърифәткә илтәбез бит инде. Шул турында сорасым килә. Менә мин бәләкәй вакыттан ук Рушания ханым сезнең катнашта уйналган әле әниләр бәбиләр хәтерлисез бит инде ул спектакльне. Сез аны безнең бер ерактагы авыл сәхнәсенә килеп куйган идегез. Мин бу вакытта мәктәптә генә укыйдым. Ул безгә шундый бик зур тәэсир итте бит инде. Шуннан чыгып сорасым килә. Хәзердә әле мин Камал театрына бик еш йөрим. Әле берничә көнлек кенә менә сез уйнаган Әрмисендә булып кайттык. Бик шады. Беренчедән, нигә сез менә Арбалы хатыннар дидегез? Шундый, аннары соң үлеп яратты. Шундый спектакльләрне репертуардан төшерәсез. Икенче соравым да бар. Хәзер җавап бирәсезме, или соравымны бирәмме? Менә шу балалар дигәнне, Мәгариф журналында эшлибез бит инде без. Менә бүгенге көндә Камал театры безнең балаларны, яшьләрне гаджетлардан аерып алып, аларда ватанпәрвәрлек, бер-берсенә ярдәмчеллек, мәхәббәт хисләре тәрбияләү буенча сез менә шушы үз бурычыгызны ничек тормышка ашырасыз дип сорамакчы булам. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Башта җавап биреп китә инде. Беренче сорауга репертуардан спектакльләр. Андый сорау җәмәгать безгә артистларга бирмәгез. Андый сорауны безнең дирекция, режиссерлар, ниләр, аларның үз ниләре бар, нәрсәнең үзенең сәбәбе бар. Тамашачы йөрүеннән дә бара ул. Сирәк әгәр дә тамашачы халык азрак йөри икән, ул спектакльне бәлки нидән репертуардан төшерергә дә мөмкин дигән фикер белән эшлиләр. Чөнки безнең репертуарда бик күп спектакльләр, бик күп спектакль саны. Шуңа күрә ниндидер бер ул яктан инде әлбәттә директорлар, администраторлар хәл итәләр. Без артистлар хәл итмибез аны. Мин әйтер идем, икенче сораудан башлар идем, театр тәрбия орны түгел. Иң беренче чиратта. Аның максаты тәрбияләү түгел. Тәрбиячеләр бар, безнең мәктәпләр бар, балалар бакчалары бар, башка җирләр. Әмма театр ул тәрбия
театрдан тәрбие алырга тели икән, аның шушы театрның тәрбиясен бирергә теләгән ата-аналар бар, укытучылар бар. Алар җәлеп итә, алар алып килә театрга. Шулай бит алар йөртә. Театрның аның вазифасы бүгенге көнне, үткән чорны чагылдырып күрсәтү. Ни өчен безнең спектакльләр шулай төшеп кала, бик килешәм, арбалы хатыннар бик көчле, бик эчке дөньясы белән дә ул андый спектакльләр безнең ул арбалы хатыннар гына түгел, гомумән 110 ел булган театрның аның куелган спектакльләре һәм төшеп калган спектакльләре бик күп. Ул шулай булырга тиеш тә, чөнки театр ул тере организм. Ул яшәргә тиеш бүгенге көн белән дә. Әлбәттә онытмаска тиеш үткәнендә. Әгәр дә менә безнең бүгенгесе көндә ул арбалы хатыннарга ничек дип әйтим инде, сорау юк икән, ул сорауны кем булдыра? Ул сорауны тудыра тамашачы. Әгәр дә тамашачы үзенә бу әсәрне кирәк түгел дип кабул итә икән, аңа мин бармыйм әле, ул миңа кирәкми дип. Без ни өчен эшлибез? Театр ни өчен хезмәт? Кемгә хезмәт күрсәтә? Ул театр хезмәт күрсәтә бары тик тамашачыга, халыкка, үзебезнең милләткә бит. Әгәр дә милләт үзе шушыны кирәксенми икән, ул бит бар, ул куелган, ул күрсәтелгән, ул тәкъдим ителгән. Ал, пожалуйста, кабул итеп ал гына. Әгәр дә ул кабул ителми икән, әгәр дә аңа йөрүче юк икән, театр ул бу халык йөрмәгән спектакльне тота алмый. Чөнки аның сан ягыннан да спектакльләре күп. Һәм алга барырга кирәк. Ел сайын ул планы да бар аның. Ул бит коммерция буенча гына эшләми, аның хөкүмәт тарафыннан куелган планы да бар. Бюджетный организация. Шуңа күрә ул алга барырга тиеш. Бүтән әйберне бер капчыкта гына тотып, саклап яшәргә тиеш түгел. Ул тамашачыдан тора. Бармы сорау? Бар безнең куя торган спектакльләр. Заманына туры килә торганда, әнә әйтеп киттегез, әниләр, бәбиләр. Ул заманында әниләр, бәбиләр дә кирәк булган. Хәзер дә бәлки кирәктер ул. Шул әниләр, бәбиләргә ияреп язылган Илгиз Зәйниевның "Көтәм сине" бүгенге чор, бүгенге көнгә яраклаштырып эшләнелгән әйбер, бүгенге таләпләргә туры килә торган. Тәрбия ягыннан әлбәттә мәгариф. Монда мин әзрәктәге администрациядә эшләгән кеше буларак әйтә алам, бу очракта театр гына түгел, мәгариф үзе нык көч куярга тиеш. Балаларга да, тәрбиягә дә нәрсә барлыгын, менә нинди театр барлыгын, нинди спектакль барлыгын күзәтеп барырга тиеш, һәм шушыны ул мәктәпләргә тәкъдим итәргә тиеш. Аңа әлбәттә укытучылар да, укучылар да, ата-аналар да именно менә шушы спектакльләргә йөрергә кирәк дигән фикер үзләрендә тудырырга тиешләр. Ул бердәм уртак хезмәт булырга тиеш. Аның мәгарифе дә, аның сәнгате дә, аның сәнәгате дә, барысы да ул бергә булырга тиеш. Тәрбия шул вакытта гына була. Ә махсус театр үзе генә ул тәрбия белән шөгыльләнми. Театрның максаты кешене үз асылына кайтару, җәмәгать. Кешелеклеген саклау. Менә театрга килә икән инде ул үзенең кеше икәнлеген, үзенең кадерен, үзенең яхшы булган сыйфатларын, кимчелекләрен, үзеңне ничек кеше итеп саклап калырга дигән ният белән килә театрга. Миңа калса, театрның төп бурычы кешене үз асылына кайтару. Кешене, Равил Шарафиевның бер гениальный сүзе бар безнең. Кешене заугын тәрбияләргә түгел, кешенең заугын бозмаска кирәк дигән. Менә театрның төп бурычы шул. Спектакльләр зауклы булырга тиеш. Спектакльләр кешене үз асылына кайтарырга тиеш. Рәхмәт. Гөлчәчәк, менә яшь әни буларак сез дә әйтеп китсәгез иде, сез театрдан көтәсезме менә театрның тәрбия ролен ничек сез бәялисез? Менә мин гаджет мәсьәләсендә әйтмәкче булам. Гаджет мәсьәләсе ул безнең заманында проблема шундый зур. Әмма дә ләкин минемчә ул әти-әнидән тора. Мәсәлән, менә минем улым 7 яшь, без аңардан тартып алып гаджетны мин аңа аңлаттым. Тупас булып каласың дип, аннары минемчә ул гаджетны ни өчен бирәләр?
Әти, әни икесе дә эшлиләр. Әнисе теге кер жуырганы, баласы белән баласына игътибар әз. Шуңа күрә гаджет тоттыра да ул анда утыра көне буе уйнап. Игътибар үзе бирми. Әгәр дә ул баланы кызыксындырса, китаплар белән мәсәлән, берәр кая алып барса, паркларда йөрсә, әлбәттә ул көне буе гаджет белән утырмаячак. Ул әти-әнидән тора. Әти-әнидән тора, дөрес әйттегез. Менә кичә генә бер кичкенә генә вакыйга. Безнең оркестрда уйный торган бер ханым бала белән килә. Мин киемнәр салып басып торам инде яшелкәдә. Бу бала белән узды да, минем белән исәнләште. Ханым Динар инде ул. А бала узып китте. Шуннан соң бу баланы яңадан китерде дә минем яныма. Исәнләш бу апа белән. Исәнме апа диген. Менә күрәсезме? Бөтен нәрсә барыбер гаиләдән, ата-анадан бара. Ясында не күрсә, ишканда шуны күрерсең диләр. Безнең дә балалар менә театрда үсәләр. Мәсәлән, минем дә улым гел кулис артында йөри ул. Шундый элементарный әйберләрне, мәсәлән, башны кулис артыннан тыгырга ярамый дигән, сәхнәгә чыгарга ярамый, исәнләшергә кирәк. Ул бәләкәй чактан ук өйрәнеп бара. Олыларны олы итергә, кешеләрне кеше итергә белергә кирәк. Леген шул театрда өйрәнә. Театр баласы булып үсә инде. Рәхмәт, безгә сорау бирүче бар. Рәхмәт итегез. Болгар радиосы Люция Шәрәфиева. Рушания ханым, бераз гына сезнең тәрбия мәсьәләсендә бик килешәсе килми, чөнки 90-нчы елларда сезнең белән без балачак студиясе белән Яшел Үзәндә бик күп яшьләргә һәм балаларга бик күп спектакльләр оештырып һәм сез бик күп спектакльләр куйганыгыз. Шул уңайда мин бер сорау бирмәкче идем. Үзегезгә яшь тамашачыда әзерләргә кирәк, бит мәктәптән башларга кирәк дигән сорау бирмәкче идем. Ләкин бу сорауны бирәсем килми, чөнки бүген 8 март алдыннан хатын-кызлар турында сөйләшкәч, Наилә ханым бер кызык кына фикер әйтте. Безнең тормыш гомер буе сәхнәдә узды диде. Менә хатын-кыз дуслыгы дигән әйбер театрда ничегрәк ул сезнең хатын-кызлар дуслыгы һәм сезнең дусларыгыз гел сез сәхнәдә яшәгәч, сезнең иң якын дустыгыз кем булды? Наилә ханым сезгә дә, Рошания ханым сезгә дә һәм Гөлчәчәк сезгә. Рәхмәт. Минем иң якын дустым мәрхүм Кәрим Фирдәүс Ахтямова булды. Ул безнең театрның иманы иде. Без аның белән алар Мәскәүдән кайткач та ничектер аралаша башладык, дуслаштык. Менә хәзер дә без гел аның зиратына җәй саен барабыз. Театрда җәмәгать дуслы булу бик авыр әйбер. Дөресен генә әйтим. Чөнки ниндидер бер ни бар. Ничек әйтергә инде, әйтергә дә уңайсыз. Көрәш дип әйтер идем инде. Көрәш дип әйтергә була инде, теге ни дип ямсыз сүз белән әйтәсем килми. Кешенең уйныйсы килә. Менә бер актриса күп уйный, икенче актриса аз уйный. Нишләп менә ул уйный, нишләп мин уйнамыйм? Мин бу рольне миндә бик әйбәт уйнар идем. Менә рольсез утырган вакытлар була. Иң авыр вакыт театрда ул рольсез утыру. Рольсез утыру. Ничек дип, хәтта урыста шундый сүз бар, культура страданий дигән әйбер бар. Менә ул вакыт, ул арада бик авыр була. Ләкин барыбер безнең театрда үзара дуслык бар. Аллага шөкер, шул менә ниндидер мөхите безнең шундый әйбәт булуы безнең театрны тота. Чөнки театрда әгәр дә үзара дуслык булмаса, ул театр яши алмый. Без нәрсә белән отабыз башка театрлар? Безнең гомер буе, еллар буе бер кеше җитәкчелек итә. Менә башта Марсель Хакимович Сәлимҗанов ничә еллар, 30 елдан артык безнең белән идарә итте, иҗат итте безнең белән. Аннары хәзер Фәрит Бикшентаев, аларның укучылары, бергә укыган ниләр. Шуңа күрә безнең мөхитебез бик таза. Аллага шөкер. Дуслар да бар. Кай вакытта теге алай ачык итеп нитеп
талашып нитеп куймыйлар инде әлбәттә. Үзара гына каядыр нитеп борчылып, нитеп үзара нитеп яшиләр. Әмма иҗат дигән әйбер әлбәттә ул барыбер ниндидер бер ни белән тора инде. Көрәш дип әйтим инде. Иҗат бер-береңне каядыр нитү, югалтмау, бер-береңне саклап калу, бер-береңне үсү ничектер инде без барбыз да бер-беребезнең күз алдыбызда. Шуңа күрә без кешенең уңышларына без шатлана беләбез. Кешенең кайгы хәсрәтен уртаклаша беләбез. Менә ул әйбер бик кирәк. Бездә бер гаилә кебек театрда. Бер гаилә ул. Дуслар бит ул күп булмый барыбер. Дус булу ул бит бик зур бурыч. Аны бөтен кеше күтәрә алмый. Әмма ләкин һәр кешенең театрда аерым үзенә генә хас, үзе ярата торган әлбәттә кешеләр, дуслары бар. Ә без барыбыз да бер гаилә. Гаилә булмаса, безнең бит эшебез уртак. Бер кеше театрда бер нәрсә эшли алмый. Шуңа күрә безнең Аллаһка шөкер ул яктан безнең мөхитебез бик әйбәт, таза. Мин сорау булмаса да балачак студиясе турында бер ике сүз әйтеп китәсем килә. Ни өчен дигәндә, ул минем гомеремнең ниндидер бер кисәге. Мин аны 10 ел җитәкләгән идем. Мин аны үзем барлыкка китердем. Марсель абый белән Шамил абыйның рөхсәте белән, аларның кушуы буенча без аны ул заманында 90нчы еллар авыл чырлар 89нчы елны туды ул безнең 90нчы еллар ата улны ана кызны белмәгән кыйбла кай якта икәнлеген аңламаган вакытта бер мәлне театрда тамашачы кими башлады. Чөнки халыкның яшәү рәвеше, матди ягы бик авыр чорлар иде. Һәм шул чорда халыкны гына түгел, театрның үзенең дә шулай авыр чор иде. Менә театр үзенә аерым бер киләчәк тамашачы тәрбияләргә тиеш дигән фикер буенча ул безнең җитәкчеләр тарафыннан уйлап, безнең мәдәният министрлыгы белән килешеп барлыкка килгән студия иде ул. Һәм без аны шул театрда, шул чорда эшләгән яшьләр өстәмә рәвештә эш итеп, үзебезнең буш вакытыбызда спектакльләр әзерләп, һәм бик күп кенә җирләргә, гастрольләргә, выезднойларга җиреп, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында уйнап без аны бик әйбәт кенә үзебезгә тамашачы әзерләгән идек. Миңа әлбәттә хәзердә бик күңелле, шул чорда үскән балалар әле дә танып исәнләшәләр, алар инде хәзер бик зур, бик олы кешеләр инде алар чагыштырып караганда. Шул дәврдә үскән балалар күңелгә хәзердә рәхәтлек бирә. Белмим, күпмедер дәрәҗәдә ул балачак студиясының бәлки ниндидер ярдәме тигәндер үзебез өчен, театр өчен тамашачы тәрбияләүдә. Кызганыч, әлбәттә, ул безнең бетте, но алайда безнең театрда кичкенә залда балалар өчен спектакльләр куела, безнең анда бик яратып йөриләр. Ул бары тик һаман да шул бер сүзгә кайтып кала. Әти-әнинең теләге булса баласын театрга китерү, аның безнең һәрбер спектакльне балаларга күрсәтергә мөмкин. Бик бәләкәйләр өчен кече залда әлбәттә күрсәтелә. Ә инде дуслыкка килгәндә, гомумән театрда эшләгән кеше ул бит менә театрдан тыш башка дөньяны белми. Без башка җирдә, башка кешеләр, башка өлкә белән без аралашмыйбыз. Әгәр инде кызыксыну булса, язучылар, журналистлар тарафыннан теге яки бу актер белән очрашып ниндидер әңгәмә кору кызыксынуы булса, әлбәттә без җавап бирәбез. Әмма ләкин безнең аралашу бик аз, без башка өлкә белән аралашмыйбыз. Әлбәттә, яшәү безнең бөтенләй шул үзебезнең театр, үзебезнең гаилә, үзебез Наилә Падрис әйтте, ул безнең гомумән алганда ул бер бөтен бер гаилә булып яшибез. Алай кулга таяклар алып, пичаклар алып сугышканыбыз юк. Алла сакласын, сугышырга язмасын, андый хәлнең булганы юк. Но без әле онытмагыз, без артистлар, иредә хатына да артистлар барыбер, алар фикерләрен әйткәндә дә барыбер эмоция белән җавап бирәләр, акыл сыңыннан гына килә. Нинди дә булса очракта әлбәттә бер-береңә эмоциональ җавап бирәсең, әмма ул ләкин бар тик яхшылыкка гына, дусларча гына. Шәхсән үземә килгәндә, минем ике якын дустым бар. Без гомер буе гаилә дуслары да, безнең ирләребез дә, без гаилә театр кешеләре. Минем дустым Венера Шакирова,
Аның ире дә гомер буе театрда эшләде, вафат инде. Һәм достым Люция Хәмитова. Алар икесе дә театрда эшләр. Без менә гомергә яшьтән, яшь вакыттан бергә дус булып яшибез. Ходай Тәгалә исәнлегебезне биреп, шулай гомергә дус булырга язсын. Ни өчен дус дип әйтәм мин аларның икесендә? Алар һәр вакытта да тормышта төрле хәлләр була, төрле чаклар була. Бар безнең бик җылмаеп күңелле генә яшәгән чорларыбыз бар, безнең тормыш дигән гамәл авыр чакларыбыз бар. Шул вакытта алар бер вакытта да ташламыйлар, үзләренең ярдәмләрен күрсәтәләр. Һәм мин үзем дә шулай тырышам аңларга кирәк вакытта дәшми калырга. Анысы да аның бит әле зур талант, зур җаваплылык сорый, дәшми калу белү. Үзеңнең достыңа, үзеңнең иптәшеңә күп вакытта дәшми калсаң, син күбрәк ярдәм итәргә мөмкинсең. Менә минем дусларым шулар. Әмма ләкин минем театрда башка хезмәткәрләр белән алай ачуланышып, минем дошманым юк театрда. Минемчә, хатын-кызлар дуслыгы безнең театрда бик көчле. Безнең үзебезнең командабыз бар. Менә минем буындагы кызлар, мин аларны әйтеп китә алам. Ул минем курсташым Ләйсән Файзуллина, без бик тату яшибез аның белән. Аннары минем гримерка 212-нче гримерка ул Миләүшә Шайхетдинова, Ләйсән Рахимова, Сәлимә Пайминова безнең хореограф, Гөлчәчәк Гайфетдинова. Менә без бер команда. Әгәр дә инде анда берәр бәйрәм булса, без бер-беребезне шулай тәкъдимнәр биреп, әгәр дә бер-беребез өчен шатлана беләбез, шуңа күрә чынлап та гаилә кебек яшибез. Аллаһка шөкер. Минем ике сорау менә театр репертуарында иҗтимагый сәяси темалар ниде көн актуаль, көн кадагында булган темалар ни дәрәҗәдә яктыртылырга тиеш. Менә мисал итеп әйтәм, соңгы мин күргән реплика гына булды инде ул Киләява да татар теле укытучысы темасы килеп керде. Менә шундый темалар ни дәрәҗәдә яктыртылырга тиеш иҗтимагый сәяси. Һәм икенче сорау, менә үзегезнең театр репертуарында спектакльләрдән караганда хатын-кызның хыялы булган чын татар ир-егетен сүрәтләгән нинди образны әйтер идегез? Тәр идекме? Менә нинди образ чынлап та чын татар ир-егетен күрсәтә? Хатын-кыз хыялы булган чын ир кеше. Ул безнең репертуардан алыпмы? Камал театр репертуарыннан теләсә кайсы вакытта. Бик авыр сорау булып чыкты ахырсы. Мин җавап бирәм. бирәм. Сез җавап бирәсез. Мин уйлап утырам. Сезнең спектакль мисалы белән. Киләява сезнең спектакль, сезнең рольне әйттегез шуны. Татар теле укытучысы Гутман турында сорар. Сәясигә кал. Иҗтимагый 90-нчы елларда иҗтимагый сәяси Җавап бирергә тиеш име заманның ниләренә. Театр җавап бирергә тиеш һәр вакыт. Ул табигый әйбер. Ул замана белән бергә барырга тиеш театр. Заманында нинди ниләр бар, проблемалар бар, нинди кимчелекләр, нинди уңай яклары, ул әлбәттә театр ул әйберләрне чыгардыра спектакльләрендә. Тәшмингә читәнгә аны иҗтимагый дип әйтеп калам. Тәшмингә читәнгә ул бит Аяз абый Гляҗев язган чәчмә әсәр, повесть. Шул повесть буенча безнең театр сәхнәләштерде ул әсәрне. Менә ул инде чыннан да ул заманнарда 70-нче елның ахырларында язган әсәр. Чын хәзерге заманның хаятын, заманның яшәү рәвешен тасвирлады. Халык арасында дуслык битеп бара. Авыл турындагы тормышында. Хәзер авыл бөтенләй таркала. Кешеләрнең дуслыклары авылда бетә. Кешеләр аралашмыйлар. Ә бит инде Аяз абыйның ниләре әсәрдә тәшмингән читәнгә дигән әсәрдә менә нәкъ шул әйбер аралашыйк, хәл белешик, якынайтыйк араларны. Ахыр чиктә без барыбыз да Адәм, Хава балалары. Менә шушы авыл, шушы таркала, менә шушы ике гаилә бер-берсе белән дус булган гаилә кинәт кенә нәфескә бирелеп, байлыкка, акчага бирелеп,
Bütünlәй үз оралары бузылып, үзләренең туган икәнлеген дә онытып. Әмма ләкин әсәрдә өмет кала тамашачыда. Ахырда алар үзләренең туган икәнлеген аңлыйлар, раслыйлар һәм дуслашалар. Менә бу шул заманның ни таләбе түгелме соң инде бу җәмәгать? Шушы авыл нәрсә өчен тарала инде ул? Нәрсә өчен шул нәфис кылына бирелмик? Малдан калар туфрак кына, туганлыкның кадрен белик, без бу дөньяда кунак кына. Менә шул бит инде ул. Тормышны хәзерге заманның бөтен иләре җитешмәгән нинең заманның ни таләбе. Шуня ханым, сез бар дип саныйсызмы иҗтимагый сәяси кайсы Ул спектакльләрне атар идегез? иҗтимагый сәяси әлбәттә театр ул дөньяда нинди халык бүгенге көндә нинди проблема белән яши, ул әлбәттә аның үзенең әсәрләрендә бер сүз белән булса да ул аны әйтеп китәргә тиеш. Ни өчен дигәндә, шушы дөньяда шушы мөхиттә яшәүче театр шунда ук эшләүче кешеләр, без бит шушы милләтнең балалары, шушы милләтнең кешеләре, вәкилләре, үзебезне борчыган, үзебезгә таләп куйган сорауларны без әлбәттә бүгенге көндә аңлыйбыз. Безне нәрсәләр борчый? Әлбәттә борчый. Мин аңлыйм, сезне турдан бәреп әйтә генә алмыйсыз, әйтәсегез килмиме? Мин аңлыйм, бүгенге көннең сораулары, тел мәсьәләсе сезнең һәммәгезне дә борчый. Җәмәгать ул тел бит барыбызның да менә сездән, бездән тора. Ул элек тә шулай булган, ул хәзер дә шулай. Аны ярып менә хәзер тел юк. Без менә авылда татар телен белән белем алган кешеләр. Мин алай татар телендә белем алсам да, бүгенге көндә урысча белмим дип әйтә алмыйм. Безне махсус урысча өйрәтмәделәр. Ләкин шушы мөхиттә яшәгәч, біз ул урыс телен өйрәндек, белдек, чөнки кирәк булды өйрәнергә, чөнки җавап бирергә туры килде. Без укыганда әле 80-76 елларда Казанга килгәндә, біз укыганда говори на человеческом языке дип дәшәләр общий транспортта җөргәндә. Әле шундый сорауларга, шундый караш булганда да без әле барбыр үзебезнең телебезне югалтмадык. Миңа калса, ул хәзерге көндә ул бары тик һәммә кешенең үзеннән тора, гаиләдән тора. Ул менә минем кебек дәваниләрдән тора, әтиәнидән тора, һәм бүгенге көндә балаларның шушы телдә сөйләшүе ул бары тик үзебездән тора. Әлбәттә, киләчәктә шушы телдә сөйләшер өчен, шушы телдә хезмәт итәр өчен аның институты да булырга тиеш, аның эшләү урынында булырга тиеш. Безнең театр кебек татар театрлары да бетмәскә тиеш. Татар театры бетмәскә тиеш, аның халкы шушы телдә сөйләшсә. Әгәр дә шушы телдә сөйләшми икән, аның халкы әлбәттә театрда булмаячак. Милләт бетәчәк, теле бетәчәк. Инде шушы бүгенге көннең проблемаларын чагылдыра торган спектакльләр, ул менә мәсәлән, ак калфагым төшердем кулдан Илдар Евзеевның. Ул күптән түгел генә чыккан премьер, аны карагансыздыр, беләсездер. Менә иң беренче булып Камал театры әле бу тел турында бөтен безнең республика күләмендә гауга тавыш чыккан юк. Иң беренче булып безнең театр шушы спектакльдә үз сүзен әйтте тел мәсьәләсендә. Турыдан-туры бәреп әйтмәсә дә, аңлы кешегә, аң дәрәҗәсе булган кешегә аңлый ала торган әйтеп, бик тирән иттереп, бик төптән аңлатып бирде бу спектакль белән. Ул шушы бүгенге көнгә җавап бирү түгелмени, аңлый белгән кешегә. Шушыннан җавап алып булмыймыни? Була бит. Һәм соңгы спектакль менә килә, анда инде автор тарафыннан да бар дип беләм мин аны. Хәтерләүемчә, бәлки дөрес әйтмимдер, инде күптән уйналган. Бүгенге көндә анда бер сүз бар, өстәкем яши, укытучы, нинди дәрес укыта, татар теле һәм әдәбияты. Исеме ничек? Гутман. Менә үзегез ясагыз фәлсәфәсенә, үзегез чыгыгыз, ни өчен Гутман һәм ни өчен татар теле әдәбияты. Кемнәр укыта татар теле әдәбиятын безнең бүгенге көндә? Үзегез фикер ясагыз. Әлбәттә, бүгенге көндә нинди генә проблемалар булса да, илгәме, ул милләткә кагылышлымы, аны барбер үз сүзен әйтеп китәргә тырыша театр. Әмма театрның максаты ул түгел.
Рәхмәт һәм икенче сорау. Чын ир-ат образы. Менә утырам сорауы- уйлап. Ул бик авыр. Менә уйлап утырам баядан бирле. Хәзерге чагылдыра торган хәзерге заманның ирләре Әҗәлме? Нинди булырга тиеш? нинди булырга тиеш? Белмим инде җәмәгать. Кемгә кем кирәк инде? Нинди булырга тиеш? Менә аны әйтеп булмый бит әле. Безнең спектакльләрдән чыгып әйтә бит ул. Безнең спектакльләрдә чын ир-атны чагылдыра торган нинди спектакльләрне уйлыйк әле барыбызда. Ишәм. А? Ниндирәк? Озакка китеп уйларга булгачтан. Юк, менә Андый образларның күпме икәнлеге аңлашыла. элегрәк заманда ир-егетләр бар иде инде менә. Бәлки телсез Сиясәткә кагылмыйча гына. Телсез күк курчак туе менә анда ирләр үзенең ниләренә шул ук менә син әйткән син әйттең спектакль. Иләйва. Ак калфагын төште Ак калфаг. кулдан, үзенең миллилеген саклап калу менә анда да менә бар андый ирләр име. Ну булай аерым менә андый нәрсәне искә төшерә алмыйм. Аерым менә хәзерге заман түгел гомумән ир. Күбрәк илке заманда татар классикларны куйганда, анда, конечно, ниләр чын татар ирләрен чагылдыралар иде. Татар ирләрен, чын татар ирләрен ул классик әсәрләрендә. Галия Бануда, Халил. Ярату гына түгел бит әле, мин шулай дип аңладым. Ярату гына түгел, әле чын кеше булып калу. Чын кеше булып калу. Һәм тагын бер әйбер сорыйсы килгән иде сездән. Менә без бит инде үскән вакытта телевизордан карап үстек Камал театры спектакльләрен. Һәм шул сәбәпле без артистларның барысын да белә идек. Менә хәзер андый ул әйбер юк. Телевизордан без бит инде карый алмыйбыз. Аның сәбәпләре дә билгеле инде. Теге авторлык хокуклары белән дә бәйле. Һәм барыбер менә сез ничек уйлыйсыз, үз фикерегезне әйтсәгез иде. Кеше телевизордан, интернеттан карый алырга тиеш дип саныйсызмы спектакльләрне? Әллә спектакль карыйсы килсә, билет алып килсен дә карасын. Театр бит ул нәрсә белән аерылып тора. Ул тамашачы белән артист арасында элемтә. Менә тире элемтә. Тире чагылдырган тире кешене сәхнәдә күрү. Тамашачы тире кешене күрә. Тире элемтәгә Тире мөмкинлек булмаса, элемтәгә. тире элемтәгә мөмкинлек булмаса нишәргә тиеш кеше? Ну, вот ул вакытта инде ул яки йөрисе килми, яки авырый, яки нәрсә телевизордан карый инде. Телевизордан карый, Телевизор бит интернеттан күрсәтми. карый. Ә менә бит бөтен безнең театрның ни аерыла торган, бөтен сәнгатьтән аерыла торган ни аермасы нәрсә белән? Менә шушы аралашу. Тире аралашу. Сәхнә белән тамашачы артистлардан үзенә көч ала, артистлар тамашачыдан көч ала. Менә аның бөтен ние кыйммәте, бөтен кадере шунда. Телевизордан гына карап, әлбәттә, нитеп спектакльләрне карый инде кеше, театрга бара алмаса. Күрсәтсәләр аннары, Менә сезне яшь чагыннан, әле авылда яшәгәндә Сезне менә телевизордан карап танып өйрәндек. Шуның белән сез популяр булдыгыз. Ә менә Гөлчәчәкне нишләп белмиләр? Аны без Белерләр. Менә мин әйтеп китик, мөмкин булса мин әйтеп китим әле. Белерләр. Но телевизор инде ул, телевизор инде. Наилапа, мин әйтеп китим әле. Әлбәттә Наилапа белән мин бу очракта килешә алмыйм. Ни өчен дигәндә, без барыбер безнең чор балалары, мин 59-нчы елгы, безнең чор балалары әле без бәләкәй вакытта бөтен авылга бер-ике генә телевизор ия, һәм шул бер-ике телевизорга бөтен авыл җыелып, алдан белә идек, аның ниндидер фәрманы килә иде, каяндыр белә идек. Кайсыдыр көнне шушы спектакль була икән дигән ишетеп, без бөтен авыл шул ике телевизорга ябышып ята идек. Һәм без бөтен читтә яшәсәк тә театрга безнең барырга мөмкинлек юк иде, әлбәттә. Автобуслар юк иде. Әле бик сирәк кенә 2-3 елга бер тапкыр грузовой машинага кышкыны саламга тиеп алып баралар безне. Ул бәхеткә бик әз кеше
Ул бәхет бик әз кешегә тәтеді ул чорда. Әмма ләкин менә шушы телевидениеның шунда барган спектакльләрнең йогынтысы авылда яшәгән, авылда гына түгел, чит шәһәрләрдә яшәгән татарларга аның бик көчле иде. Һәм без шуның аша бөтен артистларны белә идек. Аларның язмышы белән кызыксына идек. Алар турында язылган язмаларны укый идек, матбугаттагы язмаларны укый идек. Һәм дә шушы этәргеч бирә иде драматургияны укырга, авторларны укырга, безнең әдәбиятка мөрәҗәгать итәргә этәрлек бирә иде шушы спектакльләрне карау. Мин үземнән чыгып фикер йөртәм. Шул мөхиттә тәрбияләнүем белән. Һәм дә инде ул теләк тудырды миндә киләчәктә үземне шушы театр белән бәйләргә. Бүгенгесе көнгә калсак, ни өчен хәзер сирәк күрсәтелә? Совет чорында без барыбыз да бер идек. Бер бөтен. Аның телевидениесе, аның театры да бер хөкүмәт кулында иде. Һәм ул чорда безнең алыш-бириш юк иде. Коммерция дигән әйбер юк иде. Репертуардан төшкән һәрбер спектакльне телевидение үзенә алып, яздырып ала торган иде. Үзенең теләге буенча, үзенең мөмкинлеге буенча һәрбер спектакльне яздырып алып, уланы үзенчә кайчан кирәк шул вакытта күрсәтә иде. Менә бу совет чоры беткәннән соң ул дөньялар бүленде, һәрбер үзенчә үзенең коммерциясе, аның әлбәттә сез әйткән авторлык хокуклары да бар, һәм автор гына түгел әле монда, постановочный режиссер хокуклары да бар, художник хокуклары да бар. Шушы спектакльне тудырган театрның хокуклары да бар. Театр үзенең тудырган хезмәтен, эшен әлбәттә бушка бирәсе килми, телевидениеның түләп аласы килми. Менә шуның аркасында барлыкка килгән юклык, бушлык бүгенгесе көндә, дөресен әйткәндә. Biz үзебезнең тудырган ул безнең без бит инде барыбер производство дибез, ул безнең хезмәт. Әлбәттә, менә шуннан барлыкка килгән бүгенгесе көндә яшьләрне телевизордан күреп танып булу мөмкинлеге юк. Һәм әлбәттә кинода юк. Менә бөтен бәлә шунда. Сериаллар бара, киноларда артистлар яшьләр төшә. Бик сирәк. Аннары әле күренерләр, безнең барыбер бар бит, бара безнең спектакльләрне язу дигән әйбер бара бит инде. Айрым-айрым язалар спектакльләр, аларны күрсәтәчәкләр, Алла бирсә. Ул безнең театр язып алганыз, без һәрбер спектакльне үзебез язып алабыз. Һәрбер спектакльне без премьерасында, соңрак бераз уйналгач та безнең ул архивта бар. Үзебезнең чыккан спектакльләр бик зур архив белән яталар. Ул безнең байлыгыбыз, ул безнең тарих өчен дә кирәк, театр тарихы өчен дә кирәк, артистлар тарихы өчен дә кирәк. Һәм бәлки киләчәктә алар дөнья күрерләр, бәлки мөмкинлек туар. Әмма ләкин аларны диск итеп чыгарып халыкка тарату, күрсәтүнең мөмкинлекләре бик чикләнгән, чөнки монда бөтен хукукларны да якларга кирәк. Аны менә мин теләдем дә чыгардым гына түгел, монда бөтен авторлык ниләрне саклау. Акча ягына бәйле инде барысы да җәмәгать хәзер. Акча. Мани. Безнең вакытыбыз чыгып бара, менә бәйрәм алдыннан булу сәбәпле сез теләкләрегезне җиткерсәгез иде. Бәлки сез әйтерсез беренче яшь фон вәкиле буларак. Кыскача гына әйтеп китсәгез иде. Мин хатын-кызларга телим гаилә бәхете, саулык, сәламәтлек, балаларының игелекләрен күргә язсын. Дөнья тынычлыгы телим, телебезне саклап калыйк. Һәм күңелдә гел яз булсын, кояш булсын. Минем теләгем үткән тормышларыбыз өчен борчылып кайгырмыйча, киләчәк тормышка бик зур өметләр багламыйча, бүгенге көн белән матур, исән-сау яшәргә насыйп булсын. Бүгенгесе көндә гаиләләребез, туганнарыбыз, дусларыбыз сау-сәламәт булсын. Бер-беребез турында матур сүзләр ишетеп, яхшы хәбәрләр ишетеп кенә яшәргә насыйп булсын. Мин аны үземә дә шулай теләр идем, үземнең якыннарыма да һәм барлык хатын-кызларга да теләр идем. Кайгы хәсрәт күрмичә, фани дөньяда исән-сау яшәргә насыйп булсын. Найла ханым, сез дә әйтегез. Минем теләгем үзегезне, хатын-кыз икәнлегегезне бер вакытта да онытмагыз. Үзегезнең кадерегезне белегез. Барыгызга да тигез матур гомер яшәргә насыйп булсын. Тыныч дөньяларыбыз булсын.
балаларыбыз исән сау булсын. Сезгә иң изге теләкләр.